Исәнмез, кадерле укучыларым. Мен сезне онлайн мәктәптә күрүемә бик шатмын. Без сезнең белән алдагы дәрестә тызларның классификациясе һәм аларның табу ысуллары белән танышып беттек. Бүгенге дәрестә шушы алган белемнәребезне ныгыту өчен биремнәр чишеп алабыз. Бирем номер 1. Түбәндә бирелгән матдәләр арасыннан бары тик тызларны гына сайлап алыгыз һәм аңлатыгыз. Ни өчен тызларга кертәсез? Сайлап алган матдәләрнең исемнәрен языгыз. Магний хлор 2, H2SO4, феррум OH эшләтелгән, алюминий 2O3, натрий 2SO4, калий CN һәм SO2. Җавап. Тызлар металл атомнарыннан һәм кислота калдыкларыннан барлыкка килгән катлаулы матдәләр. Магний хлор 2, магний хлориды, натрий 2SO4, натрий сульфаты, калий CN, калий цианиды. Бирем номер 2. Тызларның классификациясын аңлатыгыз, кагыйдәләрен сөйләгез, түбәндә бирелгән тызларны нинди тызга кергәнен һәм исемнәрен языгыз. Магний HCOH икләтелгән, кальций OH хлор, калий H алюминий OH алтылатылган, калий натрий SO4, алюминий хлор H, натрий HS. Җавап. Тызлар урта һәм нормаль, әшче, нигез, комплекслы икеле тызларга бүленәләр. Кислота молекулаларында барлык водород атомнарда металл атомнарына алмаштырылганда хасил булган тызларны урта яки нормаль тызлар дип атыйлар. Кислота молекулаларында водород атомнары металл атомнарына тулысынча алмаштырылып бетмәү нәтиҗәсендә хасил булган тызларны әшче тызлар дип атыйлар. Составларында кислота калдыкларыннан тыш гидроксо группаларда булган тызларны нигез тызлар дип атыйлар. Икеле тызлар ике төрле металл атомнарыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләр. Безгә бирелде магний HCOH икләтелгән, ул безнең магний гидрокарбонаты әшче тыз. Кальций OH хлор, кальций гидроксохлориды нигез тызы. Калий H алюминий OH алтылатылган, калий гексагидроксоалюминаты комплекслы тыз. Калий натрий SO4, калий натрий сульфаты икеле тыз. Алюминий хлор H, алюминий хлориды урта яки нормаль тыз. Натрий HS, натрий гидросульфиды әшче тыз. Бирем номер 3. Бирелгән матдәләрнең формулаларын языгыз. Тимер 2 хлориды, натрий тетрагидроксоберилаты, алюминий гидросульфиды, барий гидроксонитраты, калий кальций ортофосфаты. Җавап. Феррум хлор 2, тимер 2 хлориды, натрий 2 бериллий OH дүртләтелгән, натрий тетрагидроксоберилаты, алюминий HS эшләтелгән, алюминий гидросульфиды, барий OH NO3, барий гидроксонитраты, калий кальций PO4, калий кальций ортофосфаты. Бирем номер 4. Һәр класска керә торган матдәләрне классификация буенча бүлеп, берәр формула язып, түбәндәге таблицаны тутырыгыз. Мәсәлән, оксидлар, нигез оксиды, амфотер оксид һәм башкалар. Бирем номер 4-нең җавабы белән танышып беттек. Җавапны экранда күрәсез. Сезнең сайлап алган, язган формулаларыгыз минеке белән туры килмәскә мөмкин.
Бирим номер 5. Әші тұз, урта тұз, нигез тұзы, комплексы тұзлар барлыққа келу реакцияларын yazығыз. Реакция қағидаларын, тегізлемелерін, реакция тибін, мәдделерінің исемлерін yazығыз. Cevap. Okuşlar, sizin cevaplarınız meneki bilen bir tisli bulmaska mümkün. Nigez plus kislota, tuz plus su. Almashu reaksiyasi. H2SO4 plus bariy OH ekletilgen. Bariy SO4 bizim aktistagi o'tirim bo'la ol. Plus 2H2O. Kelib chiqqan tuzning ismi bariy sulfati. Nigez plus kislota. Kislota bularga tesh 2 H negizli. Kelib chiqqan H tuz plus su. Almashu reaksiyasi. Litiy OH plus H2S, kelib chiqqan litiy HS plus H2O. Litiy gidrosulfidi. Amfoter gidroksid plus silti, kelib chiqqan kompleksi tuz, qo'shilish reaksiyasi. Xrom OH ishlatilgan plus H natriy OH, kelib chiqqan natriy H, xrom OH altilatilgan. Nigez 2H kislotali plus kislota, kelib chiqqan tuz plus su, almashu reaksiyasi. Stronsiy OH ishlatilgan plus H-xlor, kelib chiqqan stronsiy OH-xlor plus H2O. Bariy gidroksi bромиді. Qadrli o'quvchilar, biz sizin bilan tuzlarning klassifikatsiyasi, ularning tabu usullari bilan tanishib o'tdik ham onlarga birimlar chishib oldik. Bugungi olgan bilimlarimiz sizga kelajakda yordam etar deb ishonib qolasiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar.